Чүпрәле районы Кече Шынлы авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Сәгыйдә Мидихат кызы Шарипова бүген 3 февраль көнне үзенең матур 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан аны Югары Терешка авылыннан кыдасы Камил Сафович, кыдагыйсы Румия Адельшевна, кызлары Энҗе, кияүләре Марсель һәм Зиннар гаиләсе. Яшь кыдачасы Ләйсән тормыш иптәше Марс, балалары Элина һәм Алмаз Махмутовлар котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Кадерле кыдагыебыз, әлеге авылда гаиләдә 4нче бала булып дөньяга туа. Мәктәпне укып бетереп, Лаеш районы авыл хуҗалыгы техникумына бухгалтер һөнәрен үзләштерергә керә. Аны тәмамлап, Чүпрәле авыл хуҗалыгында хезмәт юлын башлап җибәрә. Шунда булачак тормыш иптәше, хөрмәтле кыдабыз Җәмил Кәбир улы белән танышып, матур гаиләләрен коралар. Озакламый кызлары Энҗе туып, аларны бәхетле итә. 8 елдан соң татлы алмалары, икенче кызлары Айгөл дә дөньяга туа. Мәхәббәттә һәм татулыкта алар үз җимешләрен тәрбияләп үстереп, олы тормышка да чыгарып җибәрергә өлгерделәр. Кыдагыебыз турында сөйләп китсәк, иң беренчедән аның бик эшчән, бернинди эштән дә курыкмавы турында әйтер идек. Аеруча уңган куллы хуҗабикә буларак, ул тәмле ашлар пешерергә ярата. Кешелекле, кунакчыл, ачык йөзле, тырыш, уңган, ярдәмчел ул. Хәзерге вакытта Чүпрәле районында яшәп, һаман үз һөнәре буенча бухгалтер булып эшли. Аралар ерак булса да, бер генә дә аралашуыбыз өзелми. Хөрмәтле кыдаларыбыз, чын күңелдән сезгә ошбу көнне кызыбыз сыман ук бик кадерле булган Энҗебезне үстергәнегез өчен дә зур рәхмәт әйтер идек. Балаларыбызның уртак бәхетләренә куанып, алда да гомер кичерик. Кыдагый, сине олы бәйрәмең, 55 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, Җәмил кыда белән бәхетле, озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күгезең һәр вакыт аяз булсын. Кадерле, яраткан әниебез, сине ихлас күңелдән матур юбилеең белән котлыйбыз, дип дәвам итәләр әлеге язманы балаларыгыз. Сиңа аяз күк йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, чиксез шатлыклар телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы-хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк һәм киңәшче булып, әти белән бергә матур итеп тигез яшәгез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең, шатлык сөенечләр белән тулы булсын гомерең. Котлы булсын әнкәй туган көнең, сәламәтлек, бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була, бу дөньяда тагын ни кирәк? Төрле чакны күргәнсеңдер әни, йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Иртә таңда чыккан кояш, көн дә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың, кайгы җиле бер дә төшмәсен. Юбилееңдә изге, матур хисләр күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын йөрәктән, барыбыз да бергә җыелып. Хөрмәтле Сәгыйдә Мидихатовна, бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Юбилеегыз котлы булсын. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.
Бүген шешке бүләк итмим сиңа, бүләк итәм жаным жылысын. Бәхетләрнең еллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөйгелләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гел шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.